Хезмәт белән үтә минем көнем. Хезмәт мине җирдә яшәтә. Текмәсәм дә, иген икмәсәм дә, киендерә мине, ашата. Бик җиңелдән түгел минем эшем. Көч тә сорый, тама тирем дә. Шушы авыр хезмәт ярдәмендә нык торам мин баскан җиремдә. Эшем мине мәртәбәле итә. Эшем минем җирдә терәгем. Кешеләргә эшем кирәк икән, минем дә бар димәк кирәгем. Кешеләргә кирәгеңне тою, шул түгелме бәхет дигәне. Эшлим икән, димәк бәхетлеме, бәхетнең зур эшләп килгәне. Гомер үтә ләкин, бер көн килер, бөтен эшем калыр өелеп. Көчләр китәр тәннән, эшләү түгел, чүп алалмам җирдән иелеп. Тик җылыта мине бер матур уй. Шул матур уй эшкә җилкетә. Кешеләргә хезмәтләрем кала. Эшләгәнем калса, шул җитә.